Саламсыз мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Эфирда Ильяс Шәйхмәтов һәм барыгызга да яхшы кәеф теләп тапшыруыбызны башлыйбыз. Кәүсәр Камалиев 67 яшь гармунда уйный, җырлый, 11 ел Талир Тәнкә фольклор ансамбленә йөри, көйләрне нотасыз өйрәнә, төрле халык җырларын белә. Кәүсәр абый, исәнмесез? Исәннәрмесез? Ничек кәефләрегез? Кәефләр әйбәт. Әйдәгез инде тамашачыларга үзегез белән тулырак таныштырып китегез әле. Кайчанрак Түбән Камага килдегез? Мин үзем Ирдаз районы Берекетамак авылыннан 54 елда инде 15 апрельдә туганмын инде. Менә шул 15 апрель дигәннән үсә бит инде кеше. Biz 11 bala туганбыз, мин белгәне. 11 баладан мин 12-сы. Менә шул оны әле старший брат, Аллага шөкер, исән сау. Шул 88 яшь. Мин 67 инде безнең разница бар инде ул. Ну калганнарын инде әйтеп тормыйм, но менә 6 калдык инде без йөри торгачлардан. Ул тормыш әкренләп үзгәрә, картаякшы, шуның белән дөнья бара бит ул. Шул аннары менә шул армиядан кайттым да инде мин. Армияда кайткач әдрәк клубта эшләргә куштылар миңа. Мин яшь чагында минем абый бар, 39 елгы Арасавый шахтада эшләйде ул. Шул алып кайтты миңа шул дигән гармунны. Миңа түгел инде ул. Без ул вакытта күбе иде. Анда кем җырлый миңа фамилияны куймаганнар да исемне. Ну армиядан кайткач ул аны калдырып китте да, мин аның кырында уйнарга тырышам, барчып кит, мин киткәч нарсагана бар дип куып чыгарадыр. Ну ярар дип мин улай мөҗәһит итмәдер инде, абый уйнаганга сукланып барып торадыр. Ну армияга китте дә инде, мин әкрен генә шулай үзем аташа торгач, авыл киендем. Аннан соң инде әни вилаяти мактап ебәргәч, мин шудадырак уйный башлаган заман иде димчә. Шайтырып йөри, мин бу гармунның баягын әдрәк уйный башладым инде. Шайтырып бер вакытны инде шулай. Ну абый инде кайталмады ул, шахтада мәрхүм булды. Шайтырып бу гармунны миннән алдылар, булачага күңелен күргән инде. Шайтырып мин бу гармунны югалттым да инде хәзер нишләргә? Уйнарга гармун юк, мине бик матур җырларга яратадыр. Шуннан соң нидер бик колхозда акчасы күп булмаса да инде куядыр неттин анда бик әйбәт кенә получкасы булдымы? Яңа гармун алды бу миңа. Ул гармунны мин уйнадым инде, сөйендем мин алганына. Аннары соң үзе дә кушылып җырлый бит инде. Районнарда беренче урын ала торган авылда җырлый да, районда уже беренче урын җырлайдыр инде ул. Шулай итеп әкрен генә мин әтидә мине күтәреп җибәрде. Мин үземне әкрен генә йөренә торгач, ну үземчә өйрәндем инде. Мине клубларга чакыралар, мине буйга бәләкәй. Кем теле шулар китәдер, машинага сала да әйдә җырлап. Хилигәле аннары соң күршәләргә касырдан куя башладык. Без 11 бала, 11-нең 7-се кыз бала иде. 4-тәү нидәр малайлар инде. Әмма шул әтигез алган гармунның тарихы нинди бүгенге көндә? Тарихы ул гармунны мин аны бер ватылган иде, ул гармунны инде без әйбәтләп рәтләдек тә шул гармунны исән сау. Хәзер дә бар ул димәк. Бар ул. Ул сезнең иң кадерле уен коралыдыр инде. Бер кырыйда тора шунда пушканда бер һәйкәл сыман. Алып уйныйм, аны килгән кешеләр уйнар, шул иске гармунны гына дип сораганда мин аны уйнап куям. Хәзер дә тавышы бар димәк. Бар, ишап булмасын. Менә юкка килмәгәнсез шул гармун белән. Хап киләс калган иде. Мен турдагы уйламаны, шиләрбез дип уйламадым бит. Менә шулай итеп, әкрен генә ну уйный башладык инде. Аннары инде мин йөри торгач Түбән Кама шәһәренә килеп чыктым инде. Әйдәгез, сез безгә бер җыр башкарып китегез әле. Соңрак сөйләшербез тагын. Нинди җыр җырлыйсыз?
Tatar halk dip meni yaratgan jırın birisi de yaş yarattılar diyen ki bu. Haydi güzel rahmet. Yaşına aratılar kiyen jaralap gittin kömüş kandır ağlı parata zatı fıkaytam sine qari büdür alana bu sekan naratka zat-ı fıkaytam sine qari بدر على نفسكان نارها تقع basılmadı yarı suları basılsa da yollar uzanır senin cırını şurada kömür yaşın aratka qarab uzaman senin jarın şunada qalğanı kömür yaşın aratka qarab uzaman elde bulsam inem yüreğimde gümüş kandır ağlar şanlılar orman boyuna yaşın aratılar seni qaldargan kini jaralılar orman yaşın aratılar seni qaldargan kini jaralılar seni
қалдырған күйні жырлайлар. Рахмат бик зор, рахмат бик матур жыр булды, тамашачыларыбызга да ошогон дип үмүт этик. Гармон тавышы ул әлбәттә безнең милләтебезгә шундый якын, шундый хәтта тынычландыра торган тавыш бит. Ләкин шулай да менә шушы дөньядан читтә бар бит кешеләр. Ничектер гармонны да, җырны да аңламый торган кешеләр бар. Сезнең хатыныгыз шушы иҗатка ничек карый? Ул минем уйнаганны сәгатьләр уйнап утырсам да, тыңлый, үтеклей, шунда үдешен эшлей. Ну, мен үземнән булай тукта дигәне юк аны. Мен үзем арага чыкканда туктый. Менә шул. Яхшы, яхшы. Балаларыгыз Ну, балаларым минем Айнур гармон белән кызыксыналар. кызыксындылар. Менә улым малай минем музыкаль школаны бетерде, ул бетерде. Үзе уйный алмады. Менә силкада эшләгәндә уйнак имбәттеләр аның бармаклары. Анда кемнең гаебе икәнен әйтеп тормыйм инде. Шулай әйттереп, ул шуннан соң гармонын ташлады. Менә балалар инде. Минем кызны әйттем, менә 13 кызныкы Елабугда укый ул. Менә шул хореографический биюгә укый инде. Onlar менә малайның тагын бер кызы Нардоганда биеп йөри. Малай аның тагын Ләйсәнең менә әле яңа гына 5 яшь тулды. Беренче урын алдылар Нардоганда биеп, Сабантуйда да биеделәр. Ул якка үземә шаган дип әйтимме? Шулай дигез. Шулай дигез. Безнең тапшырыбызның исеме сәләтеңне күрсәт. Сәләт инде шуннан да Худайдан бирелгән бер бүләк, ләкин шушы сәләтне арттыру өчен барыбер үзеңә тырышырга кирәк. Һәм икенчедән сиңа теләктәшлек белдерә торган кеше булырга тиеш бит инде, яме. Сиңа ничектер канатлар бирә торган. Менә үзегез дә сөйләп киттегез, әтиегез мактады сезне. Менә шундый кеше булгач бит инде сәләт үзе дә арта бит. Үзең дә тырыша башлыйсың. Тырышасың инде. Менә ул бит әле семьяда менә шундый үзеңнән булмаса син кеше составить итә алмый. Менә ул элек-электән килгән нәрсә бит инде. Менә кемдер җырлый белмәсә я бии торгандыр. Без инде шуның өчен әйтәсем килә. Без 11 баладан мин уйныйм да. И абый инде менә апа уйный. Анда бит миңа гына димәгән ул гармон. Уйнагыз дигән бит инде миңа да. Буна кемдер бар сәләт бит инде бу. Кемдер значит юк, кемдер җырлый, кемдер уйный, кемдер бии. Менә шул. Инде тапшырубыз ахырына якынлаша, ләкин сабылашыр алдыннан Кәүсәр абайда гүзәл. Тагын бер куплет булса да уйнап җырлап җибәрегез әле. Сезгә дә Кәүсәр Камалиевның чыгышы ошаса, тавышларыгызны бирсәгез була. Киләле син сарманайга, көтәрмәле юл чатында. Сиңа бер сүз әйтәсем бар, тиң икебез хакында. Сарманай, сарманай, юлларыңда очрашында, айырма безне болар. Сарманай, сарманай, юлларыңда очрашында, ayırma bizne bulay. Yollarında şırasında ayırma bizne bulay. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт килгән. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт. Гадәттәгечә, сәләтеңне күрсәт тапшыруы катнашырга теләүчеләрдән гаризалар көтеп кала. Бүгенгә менә шулар. Сезнең белән Ильяс Шәяхмәтов иде. Киләсе очрашуларга кадәр.